Hayırlı gün, hürmetli dinleyenler, hürmetli жетекçiler. Uzman iklatına şimdi 12 выезд тіркелді, олар арасында bir пожар. 23 февраль күніне кешкі түнгі 23:40-та Әжекөл ауылы Центральный 22 адресі бойынша үй яна деп хабар кірі. Yanğın объекті bir қатлы ағаш үй 40 квадрат метрлі 70 жылғы постройка. Автономный пожарный извещатель оборудован системадан хожасы Атнаулов Булат Марсович 73 жылғы бүрізі тұрған. Yanğın нәтижесінде 40 квадрат метрда үй yanып бітті. Кішілерге һәм янаша тұрған строенияларға зиян тимей. Yanğının сәбәбі электр линияларының төзек болмауы. Бұл йортта қаралмаған йорт була. Бүтін жерінде скруткалар, 6-7 орында алюминийлі мед проводлары, изоляциясыз болған орындары була һәм шуларның берсеннән пожар чыга. Кузган атнаны шул вакытыбызда КЧС утырышы безнең язгы ташулар суларын безопасный иттереп үткәрү буенча барлык службаларга һәм авыл башлыкларына задачалар куелды. Бу инде основной узган җыелышта да киткән задачалар йортлар өстендә парларны, бузларны чистарту, һәм шулай юл торбаларын чистарту, ответственный службаларга һәм авыл башлыкларына шулай безнең 15 марттан эшли башлылар төн буендагы авылларда гидропостлар, ответственный кешеләр билгеләнгән, алар көненә 2 тапкыр су показанияларын кирәк итәчәкләр. Төн уровенен шулай ук бездә стационарный гидропост тора Меңнәр авылында. Аны да без мониторинг итәчәкбез. Һәм инде бездә игътибар итеп әйтәсем килә, барыбер Роспотребнадзор службасы белән берлектә су качествосын постоянный контрольдә торырга кирәк булачак. Чөнки шушы язгы ташу сулары безнең каптаж радникларына, безнең эчә торган, куллана торган суларга тимәсеннәр, су качествосын обеспечить иде. Һәм инде бездә барлык стационарный, временный пунктлар әзер, әгәр дә кешене эвакуировать итәргә кирәк булса, баткан участокларда бу безнең 3 авыл булып тора. Основной Яна Байсар, Аеш һәм Актүз. Меңнәрдә дә шулай ук бар, но барыбер соңгы еллар безнең показаниялар буенча меңнәрдә зыян кими. Һәм инде 15 мартка хәтле ветслужба безнең комиссионна итәчәк үзләренең скотомогенникларына һәм биотермический ямаларына. Аларга да су тиеп, төрле происшествияларны булдырмас өчен төп мәсьәләләр КЧС утырышында әйтелде. Һәм инде хөрмәтле җитәкчеләр, бүгенге көндә сезгә җибәреләчәк КЧС решениесе башлыкларына һәм КЧС составына.